Исәнмесез, кадерле дуслар, хөрмәтле милләттәшләр. Сез дә татар телен мин яраткан кадәр яратасызмы? Әгәр дә яратасыз һәм хөрмәт итәсез икән, әйдәгез 26 сентябрь шимбә көнне көндезге 11-дә бергәләшеп татарча диктант акциясендә катнашыйк. Әлеге акция инде 5нче тапкыр безнең белемебезне тикшерер һәм әлбәттә безне күрештерер, очраштырыр, берләштерер өчен уздырыла. Һәр шәһәрдә, һәр төбәктә диктант язу мөмкинлеге тудырылачак. Әгәр дә инде язу нокталарына килә алмыйсыз икән, сез бу эшне онлайн рәвештә дә башкара аласыз. Моның өчен бары тик шул вакытта ТНВ Планета яисә ТНВ Татарстан каналын кабызырга кирәк. Әгәр дә инде килү мөмкинлеге бар икән, килегез, катнашыгыз, языгыз бергәләшеп. Мәскәү татарларына да мондый форсат тудырылачак. Диктант 26 сентябрь көндезге 11-дә Татар мәдәни үзәгенең актлар залында узачак. Шунсында әйтергә кирәк, һәрбер катнашучы татарча диктант сайтында алдан ук регистрация узырга тиеш. Әйдәгез әле шушы эштә дә бердәм булыйк.